Субхана зил мөлки вәл мәләкут. Субхана зил гыйззәти вәл азамати вәл кудрәти вәл кибрияи вәл җәбәрут. Менә шуны җырлыйлар. Таравих намазы бездә әйткәнчә, пәйгамбәр әйткән ял итү. Таравих намазы бу сөннәтебез. Көне буе без ашамыйча, эчмичә ураза тотабыз. Кеше чыннан да бераз ара. Кемдер кинәт кенә күбрәк ашап җибәрә, корсак тула. Анарга бераз хәрәкәт кирәк бит. 20 рәкәгать. Пәйгамбәребез бу сөннәт. Пәйгамбәребез укыган 20 рәкәгать. Таравих намазы гадәттәчә башка намазларга караганда тизрәк укыла. Фарыз намазында гадәттә без укыйбыз Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин, ар-рахмани рахим, малики яумиддин. Ә инде таравих намазында аны тизләтә укыйбыз, тизрәк. Мәсәлән, Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин, рахман рахим, малики яумиддин, ияка нәгъбуду ва ияка нәстәгыйн, иһдина сиратал мустакыйм. Таравих дигәнне безнең бит электән элек әби-бабаларыбыз омтылып мәчеткә чабалар иде. Таравих намазын укырга диеп. Таравих намазын укыгач, нинди Хәл кереп китә, күңелләр ачыла, күкрәк киңәеп китә шундый. Аны фәкать кем таравихны укый, ул гына аңлый ала. Рамазан беткәндә, Рамазан ае беткәндә таравихка килүчеләр, иртәгә буламы, иртәгә юкмы, шул хәтле күнегеп китәләр, шул хәтле тартынып китәләр менә бу намазларга, мәчетләргә йөрү, таравих намазларында катнашу, тәсбихлар әйтү, авыз ачу, бер-берсенә хәл белешү, кемдер Коръән өйрәнә, кемдер намазга кереп китә. Бар шундый кешеләр, кемдер ашыга, кемдер вакыты юк, кемдер авырсына, кемдер безнең өлкән яшьтәге картларыбызның бар кайбер авырулар тәһарәте боза торган. Шуңа күрә алар 8 рәкәгать укырга мөмкин, 12 рәкәгать укырга мөмкин. Бик эшкә бармаса да, студент Мәктәбенә, институтына бармаса да, таравих намазларына килә иде, чөнки бу бер аерым бер анарга дәрт бирә торган, тәкъвалыкны арттыра торган, иманын арттыра торган, әхлак, әдәпне арттыра торган бер ай. Субхана зил мөлки вәл мәләкут. Субхана зил гыйззәти вәл азамати вәл кудрәти вәл кибрияи вәл җәбәрут. Менә шуны җырлыйлар. И кем белә яттан, шуны укый. Кем белми, тыңлап тора, рәхәтләнеп. Рәхәтләнеп, рәхәт алып, хәл алып, көч алып. Менә бу таравих намазлары. Аннан соң тагын дүрт рәкәгать укыйбыз да, аннан соң тагын шул тәсбихне әйтәбез. Бу көннәрдә и соңгы ун көннәрендә инде без Әлвидаг, әлвидаг, ни белән, таравих белән, Рамазан ае белән саубуллашу, саубуллашу тәсбихларын әйтәбез.